Мәктәп белән җәмгыять арасында мөнәсәбәт бүген кичә генә шатный башламады. Ятим Ялпы татар мәктәбеннән аның телен, аның әдәбиятын, тарихын, гыйлемен, хәтта бу гыйлемне тараткан укытучыларын да этеп-төртеп чыгаручыларны әллә кайдан эзлисе түгел бит. Юмартның даны олы, кабыргасы гына коры диләр шул. Тәртә арасына кергән ат та юашлана. Данлы, әмма юмарт, юаш татар мәктәпләрен яңа заман үзенчә әвәли. Татар дип әле исемендә калган уку йортларының күбесе бүген милли тәрбия өлкәсендәге эшчәнлеген уку-укыту эшенә кушып исәплиләр. Риза Фәхреддиннең хаталы сүз, гөнаһ чыганагы дигәннәрен дә оныта барабыз. Хәер, анысыннан да коры калмайык дип болай яшәүнең дөрестлегенә күнегергә тырышкан вакытта тормыш түренә өмет чаткысын көйрәтерлек үрнәкләр чыга. Әллә инде Риза казый ялгышкан, халыкның үткәненә, киләчәгенә, бүгенгесенә дога кылырлык дәвамчылар да әле арабызда юк түгел икән. Дүртне капкарлыйбыз икегә, тигез була сигез. Дүртне капкарлыйбыз өчкә, тигез була 12. Беренче класстан ук кушарга, алырга, бүләргә тапкырларга, ток һәм җеп саннарны табарга, хәрефләрне тезәргә, сүздән сүз ясарга, китапны яратырга өйрәтәләр бу мәктәптә. Мондай уку йортлары күп булса, талымсыз булыр иде дә, аз булганга тансык шул. Татар баласының куышы, татар мәктәбе, аның шагыйрь әйткәнчә исеме истәлек, җисеме үзгәлек, асылы миллилек. Татар телле бала ничегендә татарча дәрес укымасын. Ул бит башта русча сөйләшәк тә, ул бит башта аны татарчага тәрҗемә итә дип уйлыйм мин. Шуннан сыгып кына тагын татарчага тәрҗемә итте, кабул итте, яңадан русча перевод итеп җавап бирәчәк бит ул. Болай татар телен турыдан-туры кабул итә, татарчаны толдан-толы җавап бирә дип беләм. Татарчасы барыбер бик үк аның хәтле шома булмаган балалар киләме, юкмы? Бар, менә ике укучым бар минем, берсе безнең былтыр гына килде Чаллыдан укып. Ул русча укып килде. Безнең менә Данил Казан егете именно әти-әнисе татар гимназиясе өчен аны безнең менә гимназиягә кайтарды. Казанда да бар бит инде гимназия. Казанда да гимназия бар. Димәк, ниндидер бер хикмәте бармы? Хикмәте бар. Бер була 5 минутта безгә дәресләр бирә. Мәгариф алдынгысы, районның өмет чаткысы, республикабызның горурлыгы, илебезнең шан шәрәфе булган бу уку йорты татар дөньясының иң бәрәкәтле җирендә тумаган булса, бәхет чүпрәбез ташымас иде. Әле халкыбызның теле киселмәгән, югалмаган, ата-бабаларыбызның тамырлары юкка чыкмаган, чабылмаган, корымаган мул милли җирлек актаныш яклары татар әдәбиятына, аның мәдәниятенә, мәгарифенә, сәнгатенә, иҗтимагый тормышына үз хезмәтен керткән ил көнгә кадерле кирәкле булган халкыбызның күпме сөйкле улларын, кызларын үстереп тәрбияләп биргән як. Әхмәт Кырмаш, Нурбаян, Риза Ишмырат, Гамил Авзал, Мөхәммәд Мирза, Ләбиб Лерон, Данил Сәлихов, Лилия Гыйбадуллина бер актаныш төбәге рәсми танылган 31 язучы, шагыйрь, драматург бирде. Әлфия Авзалова җырларында, Минтимер бабай үрнәгендә кайчандыр илһамланып та акыл зиһен туплап үскән буның инде дәвамчылары бүген татар канын алсулата. Бала чактан көзгә гашыйк күңел, төсләр уйнын үбә күзләрем. Көзгә булган мөлдерәмә хисне бу юлларга салдым, түзмәдем. Яшь каләмчеләр республика фестиваленең гран-при иясе, Илһам бөтен Россия бәйгесе җиңүчесе Инҗи Ильясова Актаныш районы сәләтле балалар өчен гимназиясенең 9нчы сыйныфында укый. Аның шигырьләренә балаларча эчкерсез самимилек тә, зур шагыйрьләрдә генә булган тирән фикер, уйланучанлык та, сагынулы сагышлык та хас. Әй син, күзем, синең кебек яхшы ишетүче юк шул күңелне. Шунда аңлыйм, бу халәтне синнән тик әҗәткә алам, түгелме? Моңаюны, шигъри илаһиятне табигать үзе тудыра диләр. Әмма бүгенге заманда бала 1100гә таркалганчы бергә тулырга тиештер. Халыкчан рухта, милли үзенчәлекләрне саклап, табигый, саф, көчле итеп шигырь язу осталыгына
бәхетле шәкертләр шын әдип үрнәгендә өйрәнә. Телнең була тәмлесе, гамлесе һәм ямлесе. Телем кайчак сөйдерә, кайчагында көйдерә. Үткәнемне белдерә, бисмиллаһ ни әйттерә. Мәктәптә хәтта әдип сүзе дигән дәрес тә бар. Һәм бу дәресне Актаныш гимназиясе укучыларына барыбыз да ишетеп яратып үскән әнкәйне сагыну кебек зур поэмалар авторы, кыска шигырьләр, газәлләр, рубагыйлар остасы, татар тормышының бөтен агышын, барышын, барлыгын, табигатен, михнәтен, дәрәхәтен дә белгән, таныган зур шагыйрь Мөхәммәд Мирза бирә. Әмма менә бу балаларның барыбер көнләшерлекме? Менә аларның бүгенге шундый мөхиттә яшәүенә, шундый мөхиттә тәрбияләүенә, шундый дәрәҗәдәге мәктәпләрендә укуларына. Көнләшерлек һәм кызганыч. Көнләшерлек ни өчен менә шушындай залларны без күрмәдек бит инде. Без инде пальтодан утырып укыдык. Мин авыл мәктәбендә укыдым. 8 еллык мәктәптә мин мәктәп директоры булды. Ул сугыш ветераны иде, ике аяксыз. Ләкин менә ул инде һәм бөтен укытучылар безгә үзләре нәрсәне беләләр, бирергә тырыштылар. Минем әткәм мәсәлән үзе Җәлилнең Мәгабит дәфтәрен яттан беләләр. Ул бөтен укытучылар аны беләләр кебек инде ул вакытта. Менә концертларда шушындай мөмкин булмаган шартларда мөмкинлек таптылар. Балаларны өчен кызганым хәзер чыннан да бик мәктәпләрдә иде балаларында сөйлә торган сүз түгелдер бәлкем. Менә шушы җәмгыятьтә телгә мөнәсәбәт инде ул бүгенге көндә бик аяныч. Менә гимназияга килгәч, менә шушы балаларның әле әйтик, менә Рамил Авзал шигырьләренә инде фестивальна анализ ясап утырдык. Бу минем өчен бер атна бәйрәм булды. Татар сүзе татар яшәгән бар тарафта, татар тарихына, татар сүзенә, аңына, ак сөтенә, чулпы читегенә, Йосыф Зөләйхаләренә, Таһир Зөһрәләренә, Галия бануларына, тәфтиләүләргә, кара урманнарга, картуфларга уралган. Һәм сабый чактан ук татар сүзен тимер пәрдәләрне кубарып, биек кыймаларны аударып, югары үрләргә күтәргән, тәрбиянең затлысын, таләпләрнең катысын, әхлакның сагын тудырган бу мәктәп дөньясы, аның мөхите, аның яшәеше аша балаларның каннарына сеңдерелеп бара. Укучыларыбыз буны сезнең белән иярчендә кушма җөмләләр темасын дәвам итәбез. Дәфтәрләрегезгә инде Усман дәрестә әлеге темага кагылышлы схемаларны төзегәнсез, шулай бит? Рәсәйнең киң кылачлы яңа белемнәргә ашык һәм бик тә юмар дип без белгән мәгариф өлкәсенең туган телләрне укытуга гына үги баладай сәгатьләрне теләр-теләмәс бүлеп биргәндә, бу уку йорты 3 сәгатькә генә туенмыйча һәр класска татар теленә өстәмә вакыт таба алган. Биредә әдәбиятны балалар атнасына 2 сәгать, телне 3 сәгать укый. Әле мәктәпнең драматургия һәм шигърияткә бирелгән дәрестән тыш эшчәнлеген һәм милли тәрбия чараларын исәпкә алсак, татар теле фәнен, аның әдәби телен үстерүгә керткән хезмәтенең зурлыгына да, үз җилкәләренә алган йөкләмәләренең күплегенә дә таң калырлык. Йөгрек атка камчының кирәге булмаган кебек, аларның һәр яклы уңыш серләренә төшенә башласаң, кыйблабызның дөрестлегенә инана башлыйсың. Сезнең үзегезнең дә урыннарыгыз әдәбият, тарих буенча да предметлар олимпиадаларда, татар теле буенча да предметлар олимпиадаларда яхшы урыннарга ирешәсез. Танышың күп булса, табышың күп булыр диләр халыкта. Инде күп еллар Актаныш гимназиясе Казан федераль университеты белән тыгыз бәйләнештә эшчәнлек кора. Казаннан галимнәр мәктәпкә дә килеп китә, онлайн дәресләр дә бирәләр һәм булачак студентларын бүген үк барлап киләләр. Бу мәктәпнең, бу гимназиянең укучыларының уңышлары зур. Республика олимпиадаларында гына түгел, төрле конкурсларда, татар теле киңәше буенча төрле фестивальләрдә, халыкара олимпиадада, предметара олимпиадаларда алар әйбәт чыгыш ясыйлар. Безне иң шатландырганы шуңа күрә безнең укытучылар алар белән бик тиләр эшлиләр.
Шулай гимназияның һәр тоқтасы, хәтта ағаштан булмаганы да, һәр пошмагы, һәр дивары, мәгълүмат чыганагы, белем тәрбия чарасы. Бер күз йөртеп чыгуга да бу рәсемнәр, исемнәр, гыйбарәләр бала хәтеренә сеңеп калачак бит. Дөнья күләм билгеле шәхесләр, данлыклы язучылар, галимнәр арасында бу дөньяны агартуга, белемле, гыйлемле итүгә татары да күпме көч куйган бит. Без әйтмәсәк, кем әйтер? Сез Татарстаныбызны искә төшерәсез, һәм безнең татарлар, һәм Татарстан Петрга ничек ярдәм итә булды? Группларда эшлибез. Табигый сайланышта көчлеләр җиңә, көчсезләр җиргә иңә диләр. И татар телендә укы бала кая барсын, абзар артыннан ары кая китсен ул дигәннәрнең сүзенә кушылып, гомерлек җыйганны давыл бер көндә туздырып бетерде. Шулай тормыш, базар, туган телеңне дә сатып була, бәясез килеште. Актаныш гимназиясе 2000 еллар башында гади татар мәктәбе буларак ачыла. Берничә елдан алар сәләтле балалар өчен гимназия дигән статуска ирешәләр. 2019 елда гимназия яңа бинага күчә, заманча шартларда да үз эшен дәвам итәргә аңа насыйп әйли. Әмма дәүләт милкендә, Ходай иркенендә миргә яраклашмый. Актаныш гимназиясе хәтта халык башын бутап йөрткән, күңелләргә шымшик салган, өметләргә аяк чалган караңгы, шөкәтсез заманнарда да үз нигезен какшатырга ирек бирмәде. Күпме генә үрелеп карамасыннар, куллары җитмәде. Закон кушканча башлангычтан алып 9 класска кадәр бар фәннәрне дә мәктәп үз туган телендә укытып килә. Дәресләрегезне алып барганда Татарстан тарихын да кертеп сөйлисезме? Әйе, безнең региональ компонент буларак, без Россия тарихын өйрәнгәндә, безнең кайбер 10 дәрес тирәсе укытыла Татарстан тарихы буенча да. Кызганычка каршы елына, ләкин 2нче елдан башлап, ялгышмасам, 35 сәгать айрым Татарстан турында да шундыйрак дәрес була дип беләм. Дәресләрдә төбәк тарихына кагылышлы материалларны бирәсезме, юкмы? Мәсәлән, алар безнең күп кенә төрле авыллардан һәм шул авылларда булган информацияны җыеп, безнең балалар аларны кайбер чакта татарча Википедиягә да бастыра. Ул бик нык шәп. Кайбер чакта кызык ситуация килеп чыга. Русча Википедиядә безнең авыллар турында информация бик нык аз, ә татарча алар бик нык күп. Азамат, биологиядә нәрсә үтәсез? Менә без хәзер баш миң төзелешен үтәбез. Ул бик кызыкчан тема. Укытучы бик әйбәт кенә аңлата һәм башта әйбәтне кала. Нәрсә белдең инде? Баш миңнең төзелешендә функциясе күп. Ана дусты бар, арка мие һәм аның функцияларында нерв функциялары бар һәм башкалар. Узган уку елында 96 балга биргән балалар да булды. Алар үстерүчеләр да зураларның бик нык тырышып әзерләнәләр. Бик җаваплы балалар, бик җаваплы итеп карыйлар бу эшкә. Чөнки аларга үзләренә һәрвакыт максат куелган. Аларның керәселәре килә, уку йортларына, һәм шул максатка алар ирешергә, барырга тырышалар һәрвакытта да. Бүген Актаныш гимназиясендә 400-дән артык бала укый икән. Авыл җирлеге бит әле ул. Шуның 170-тән артыгы башлангычта. Бу гади саннар гына түгел. Бу ата-аналарның сайлау күрсәткече дә түгел. Бу татарның милли мәктәпкә булган ихтыяҗы күрсәткече. Татарстан белән Башкортстан чигендә 3 сәгать поясы кисешкән урында урнашкан сәләтле балаларны бер учка җыйган мәктәпкә ата-аналар үз балаларын төрле шәһәрләрдән, төрле төбәкләрдән һәм хәтта төрле илләрдән китереп укыталар. Оренбург, Уфа, Мәскәү, Казан, Чиләбе, Казакстан мәктәпнең үз интернаты, тәрбиячеләре бар. Татар мөхитендә тәрбияләнгән бала бу дөньяны үз туган телендә танып белергә өйрәнә. Әмма әгәр дә бу балалар укыса, әгәр дә бу балалар белемнәр алса, алар да тын океаннарын күрә алачак бит. Әлбәттә, бүгенге көндә без глобализм дөньясында торабыз. Безнең бик күп балалар дөньяга әйләнеп барабыз әкренләп. Бүгенге көндә син рәхәтләнеп дөньяның кайсы да пошмагына барырга мөмкинсең. Шулай итеп Антарктидага барып җитә аласың. Әйтәм, без татарлыгына читләшмик, Актаныштан киттең дә татар телен оныттың түгел. Үзенең шулык мисалларны китерәм.
Өзімнің болған жылы якларда, шулық Анапа якларында, шулық Санкт-Петербург якларда, біз шулық дусларым белән, туганнарым татарча аралашабыз. Берсе килә, вы кто такие, почему я вас понимаю, дип килеп китәләр. Берсе шулай ук музейда булсак та безгә киләләр, ни өчен без сезне аңлыйбыз дип, берүзне аңлашсылар килә. Шулай ук Тафалар халкы белән күрештек, Тува халкы белән таныштык. Студент чагында безнең Балкар халк бер туташы сорады, кибетте. Сез кимсең ди? Нишләп мин сезне аңлыйм ди? Без горур белән без татарлар дибез. Бу гимназия оешканнан бирле эшлим, бик яратып эшлим. Чөнки монда сәләтле балалар, укыйм дигән балалар. Алар белән инде без Россиягә катлы җөрдек. Безнең тарих фәненнән минем җиңүче бар олимпиадада. Хәзер инде искусство, сәнгать буенча безнең укучылар Россиядә урын алалар. Һәм үземнең фәнне шундый хәтле яратам. Менә үземә рәхәт, балаларга да рәхәт дип уйлыйм инде. 6нчы класстан керә башлый, 6да инде гомуми мәгълүмат бирелә безнең. 7дән китә инде безнең специализациянда хукук башлана. Анда законнарны өйрәнәбез, конституцияны өйрәнәбез. Димәк, сез татарча кешеләрнең хукукларын яклый алырлык юристларны әзерлисез. Әйе. Һәм менә мисал итеп кенә китерәм, минем укучым Ялилов Айнур, ул институтта, университетта укыган вакытта үзенә сайт оештырды, группа оештырды, татар телендә хукук белеме. Һәм шунда тәрҗемәләр ясап, терминнарны булыштырып эшләгән иде. Хәзер инде үзе Казанда эшли, үзенең компаниясе бар. Анда юристлар кирәкме соң бүгенге җәмгыятьтә? Әлбәттә кирәк. Менә тагын икенче укучым инде Валиев Илгиз, менә ул авылдагы Айбиләр бабайлар белән дә эшли. Алар бит урысча аңламыйлар, аңлатып бетерәлмиләр терминологияны. Без монда үткәч инде аларның башларында кирип кала. Әмма хикмәт туган телдә генә дисәк, ялгышырбыз. Бүген прагматик фикерләүгә нигезләнгән ата-аналар үз баласын татар теле өчен генә дип, ерак араны якын итеп, йөзләгән чакрымнар үтеп килер иде микән? Шактый шөбһәле шул. Мәктәпнең даны уку-укыту нәтиҗәлелегеннән аерылгысыз. Бүген һәр уку йорты белем бирүдә көч сынаша. Шуңа ата-аналарның да үз баласын иң тәҗрибәле, иң алдынгы, югары күрсәткечләргә ия булган мәктәптә укытасы килә. Актаныш гимназиясе бүген Татарстанның гына түгел, Россиянең иң алдынгы мәктәпләре исәбендә. География, биология, сәнгать, тарих, җәмгыять белеме кебек фәннәрдән елда Актаныш гимназиясе бөтен Россия фән олимпиадаларының йомгаклау этапларында җиңү яулый. Бу уңышлар сәләтле балаларга имтиханнарсыз, балаларга карамыйча Россиянең теләсә кайсы югары уку йортына керергә мөмкинлек бирә. 10нчы сыйныфта мин бөтен дөнья сәнгате буенча призер булдым. Олимпиадада катнашып? Олимпиадада катнашып призер булдым. Хәзерге вакытта 1нчы класста укыйм. Бу сиңа нинди мөмкинлекләр ача синең алдыңда? Бу инде миңа үземнең диплом белән Мәскәүгә, Уфага, шулай Санкт-Петербург шәһәрләренә бердәм дәүләт имтиханнарына карамыйча гына үземнең результатлар белән кергән. Ярдәм итәчәк. Әйе, ярдәм итә. Олимпиадаларда гомумән җиңәр өчен ни сыйфатлар тупларга кирәк? Тырышлык кирәк, үзеңне кулда тота белергә кирәк, дисциплина кирәк. Һәм бирешмәскә кирәк, чөнки һәр җиңүче ул туктамыйча баручы кеше. Һәм син үзеңне шундый кеше дип саныйсыңмы, юкмы? Саныйм. Актаныш гимназиясе укучылары елда мәктәп дизбесенә үз уңышлары төймәләрен өстәп киләләр. Мәктәп балаларының татар телен камил белүе һич тә гаҗәп түгел. Алар татар телендә укыйлар, фикерлиләр, татарча сөйләшәләр, татар мөхитендә яшиләр, татар мөхитендә тәрбия алалар, хикмәт башкада. Татарча укып үскән балаларның рус теленнән һәм рус әдәбиятыннан зур уңышларга ирешүе. Йөз балалар безнең 2021 елда минем Валиева Алина дигән укучым 100 балга эшләгән иде. Былтыр инде Гелаев Айнур дигән егетебез безнең 100 балга эшләп китте. Ә булай караганда һәр елны без 97, 93, 90 плюс дигән балалар безнең бик күп.
100 баллны җыючы балаларны әзерләү эше. Ул бит инде теге гомуми программага корылган эш кенә түгелдер. Бу инде безнең экзаменнарга әзерлек бит инде ул 1 еллык, 2 еллык кенә хезмәт түгел. Ул инде безнең 5нче класстан алып барыла. Бердәм дәүләт имтиханнарында былтыр физика, математика, информатика кебек төгәл фәннәрдән 100 балл җыйган укучыларның һәрберсе югары уку йортына һич икеләнүсез, һич тоткарлаусыз керә алган. Гимназияның горурлыгы бүген мәктәп кунаклары. Киләчәктә инде яисә программист, яисә разработчик һөнәре буенча китә уйлыйм. Бу фән инде математика, информатика һәм экономика кисешкән җирдә урнашып тора. Шуңа үсеш яклары бик күп. Шуңа үзем бик әйбәт урын сайлаган дип уйлыйм инде. Мин Казан федераль университетының ИТИС институтында 2нче курсында белем алам. Хәзерге вакытта инде без һөнәр буенча укыйбыз. Төрле зур проектлар, төрле компанияларга партнерлашып программирование өйрәнәбез. Менә бу мәктәптә алган белемнәрең сиңа файдага булдымы? Файдага булды. Без бу мәктәптә Ленар Найлович белән программирование телләрен өйрәндек. Укуда алар хәзер бик кирәк булып тора. Грант буенча кирдем, портфолио конкурсы узды, һәм шу 100 балл, һәм портфолиодагы минем рәсемнәр шунда кирәгә бюджетка ярдәм итте. Хәзер инде университетта укыган килештә мәктәп белемнәре беренче чиратта шул рус теленнән дә кирәк, математикадан да бик кирәк чыга. Шулай. Бу тартым көченең зурлыгын бер нәрсә белән дә аңлатып булмас кебек. Мәктәп ул белем капшыгы гына түгел. Аны өстерәп кенә тауга менгезеп, авызын шишеп, гыйлем таратып та булмас. Мәктәп сихри көчкә ия булган тылсымлы мәгарә кебек. Бу белем йорты учагын нәрсә дөрләтеп тора? Туктамас йөрәкләр һәм шул йөрәкләрне тындырмас җаннар дөрләтеп тора. Татар телендә белем бирүче, үз казанышлары, уңышлары белән Россия күләмендә дан шөһрәт казанган уку йорты заманча технологияләр дөньясына аяк басканнан бирле яңадан яңа үрләрне яулый. Робот техникасы, программалаштыру белән бәйле ачышлар, кулларына телефон тотып үскән балалар цифрлы технологияләрне су урынына эчәләр. Бу җитез хыяллар чигендәге дөньяда татар тарихына да, татар мирасына да, татар сәнгатенә дә урын бар. Төрледән төрле проектлар белән шөгыльләнгән балаларның күзләрендә ут очканын, мәктәпнең шундый тантана галәмәтен күрү узган гасырларда ук белем алганнарның көнчелек тамырларын кузгата да үз тормыш тәҗрибәсе белән бүлешү теләген уята. Мәктәпнең укудан тыш эшчәнлеген оештыруда ата-аналарның да, әби-бабаларның да роле зур. Кул эшен белеп үскән бала, ул нинди бала була? Кул эшен белеп үскән бала бәхетле була. Потому что аның кулыннан бар әйбер киләчәк. Бүтән әйберне үзе булдыра алачак һәм үз максатына ирешә торган булачак. Туган тел өчен хезмәт итү бер нәрсә, үзеңнән соң лаеклы дәвамчылар калдыру. Бу инде нур өстенә нур чәчәрлек эш. Тормышта иренмәгән, үз эшенә үзен онытырлык дәрәҗәдә бирелеп эшләгән, вакытның кадерен белмичә, үзен аямыйча, туктаусыз хәрәкәттә булган кешеләр генә мондый хөрмәтне яулый аладыр. Үзебездә укып бетергән укучыларыбыз да үзебезгә укытучы буларак кайталар. Ул безнең өчен әлбәттә горурлык. Алар гимназияның традицияларын беләләр. Гимназиядә нинди белем бирәбез, аны беләләр. Безгә килеп караганнары булды. Без алдык яңа комплекс ачылгач яшь укытучыларны. Алар бездә укытуга таләп зуррак. Бездә дәрес кенә биреп түгел, безнең көнне икенче яртысында бар. Анда да эшләргә кирәк бала белән. Безгә һәрбер эшләгән бернең продукты булырга тиеш. Менә олимпиада бит инде ул продукт. Укытучының әзерләгән, баланың әзерләнгән нәтиҗәсе ул аның призерга чыгамы, җиңүчегә чыгамы, ул менә продуктка чыга. Шулай ук проектларда ул бит менә кызыксынудан башлана, түгәрәктә кызыксынудан башлана бала. Әйберне ала, өйрәнә аның буенча, эшләп карый, чертежларын сыза аның буенча, программага кертә уланы һәм уланы эшли, ул менә әзер продукты чыганы. Мин килешмим, татар теле бетә, татар милләте руслаша дигән әйбер белән дә килешмим, татар милләте булган һәм яшәячәк.
тәрбиячеләр, укытучылар, сабак биргән, милләтнең яра рухын ныгыткан, аның терәге, омтылышы, ышанышы булганнар ничек бүген яшиләр, ничек эшлиләр? Актаныш гимназиясе интернатының тормышы, балаларның яшәү шартлары турында заман көзгесе дәвамында карагыз.